dinleyenlerimiz, sizni Kukmara rayonu Yugarı Şura kreşinleri selamli. Biz sizge özümüzün kişki oyunumuzni taqdim etamiz. Eydeniz dostlar, bir buruldırış oyunun oynab alayıq hali. Eydeniz!
Кукмара районының Югары Шура авылында кичке уеннар менә шулай күңелле һәм күркәм үтә. Үзенең коллегаларыбыздан иң олысы мин, бер ир кеше мин анда, алар мине үз әтиләре шикелле күреп йөртәләр. Кая гына барсам да, һәрвакыт хәлемне белеп, мине хәлемне белеп, шулай сорашып торалар. Халык ничек кабул итә менә шу уеннарны? Кая барсак та, безнең өйләр менә шу уеннарны җыенысы сакланып, дип каршы ала, өйләре дә катнашырга нитеп торалар, ашкынып торалар. Шундый уеннар булгач инде күңелле була бит инде. Менә монда яшь буын да катнаша. Сез үзегез өлкән буын буларак, ни өчен менә яшьләргә бу чарада катнашырга кирәк? Ничек уйлыйсыз? Ана яшьләр менә безнең баштагыбыз биеп йөргән гадәтләрне җыенысында өйрәнеп калсыннар дип әйтәбез инде. Безнең өлкәннәребез безгә һәр чак терәк булып тора, без алардан үрнәк алабыз. Менә авырмы гомумән әзерләнергә, нәрсәдә авырлыгы, нәрсәдә кызыклыгы, күңеллеме? Теләк вә биим дисәң, өйрәнү бик авыр түгел. Иң мөһиме нәрсә? Иң мөһиме теләк, минемчә. Безгә кичке уен, матур йолалары, матур җырлары, матур биюләре белән бик ныгышый.